Былай да второй голос менде. Микрофонга. Сезнең белән очрашу бүгенге көнне bir яктан миңа шатлык та, икенче яктан бик тоскливо да инде, урысча әйткәндә. Тоскливо в том отношении, что бөтен татарлар мондагы даже вот шундый влиятельный халык үзебез утырып торабыз монда. Во-первых, яхшы гына готовитә ителмәгәнсез, кирәк иде бөтенесен готовитләргә, обращениене кирәк иде бердәмлек белән, яхшылап кына язырга, не то что бердәмлеккә безнең генә язырга. Ведь аңлагыз сез аны, бердәмлек безнең газета офис Невского района, вообще бөтен округта, северо-восточный округта касы белән мин язам анда статьялар актуальныйларны. Халык мен киткәндә дә әйттеләр, яхшы гына Шамил анда объясните, если поддержка булмыйча, бердәмлекне уничтожить итсәләр, анан грош цена безгә татарларга рәсен әйткәндә. Хәзерге бу плачевный состояниедә бердәмлеге без бу безгә позор татарларга. Аяк белән ишекне ачып керәләр, значит, неге хәзер Мирпушкинга бар шундый влиятельный татарларыбыз, үз ягын караганда. Безнең газетаны поддержать итүче кеше юктыр. Бусы беренчедән бик инде начар хәл бу. Бурчылар тарафларында мен инде Мишель Давизовны татарча бик әйтмәсәм дә, давайгыз иптәшләр, ничек булса да алынып, яхшылап кына бу эшне ташламый. Мәчетләр ничек ачтык, баштан компания бар иде. Бөтен мәчетләрдә йылдылар, татарларда бер ике атна үтте дә, берсе дә юктыр бу кадәрдә. Не то что яшьләр картларда йөрмиләр, потому что фальсифицируют те баштарда. И бу да шулай, бер компания булып ала да, безнең татар районы шундый от природы, наверное. И безгә ул бердәмлек сүтки, ул бердәмлек газета, безнең балаларыбыз өйрәнәләр как алифба урынына. Алифба, хәзер потому что бөтен обрусили бит. Баштан безнең әбиләр бар да шатландылар. Ох, мине анагым да русча сөйли. Эх, инде яхшы, кара хәтерләтеп сөйли. Хәзер без уже проблема хәзер. Авыл җирләрендә без өйрәтәбез без аларны татарча. Анда бар татарский разделларда битәннәрдә шундый яхшы актуальный вопросларда и спортны кирәк күбрәк освещать итәргә сезгә әйтәмен. И булмый, лекать шукарак кебек, хәзер монда вот бу встречада да миңа бик больно инде. Извините, конечно, откровенно, может быть, мен награк әйтәмен сезгә. Кирәкми бер ягыбызга, партия безгә тартмый. Бу газетаны юатса безгә грош цена. Помогите бөтенлек белән. И кемнәр влиятельный татарлар безнеке бар. Кирәк аны әзгенә булышырга, ясгына хотя бы усилить куярга. Хәзер яшьләр монда утыралар, кайсылары алар будущий безнең корреспондентлар, алар күрәсез елмай утыралар, шундый молодежь. То есть аларны мобиликат итәргә кирәк безнең эшләргә, безнең редакцияларга. Язучылар тоже әҗәя баралар. Görегез аны. Вопросов күпме, актуальных вопросов күпме, кашларын чишәргә тиешләр без. Без үзебезнең артыбыздан должны след калдырган индиләр яхшыны хәт. Үзебезнең өмәребездә. Әйтмәсеннәр безнең анан следующий поколение яшьләр утыралар, килеп утыралар хәзер, молодцы. Әйтмәсеннәр, что сез моны бетердегез бердәмлекне ветте. Доводить иттегез шундый хәлгә калдырдыгыз. Яхшы ул, журнал бик әйбәт, иллюстрированный, әйбәт, бай журнал. Аны укырбыз без, аны да бик яхшы молодцы, что организовать иттегез. Без анага против түгел. Но булган әйберне сохранять итәргә авыррак. Рәхмәт.